TV. İsәнмесез, қадірлі достар. Эфирда музыкаль биеклек. Сіздің белән гадәттәгечә мин Рамил Шәрәфиев. 1 май көннәрендә кем нәрсә эшләргә җыена? Яз һәм хезмәт бәйрәме, өмәләр, чисталык, чистарыну буларның барысы турында да бүген җентекләп сөйләшербез. Башлыйбыз. Хит-парад кагыйдәләре буенча бүген Рузилә Бикә белән саубуллашабыз. 1 май бәйрәмнәрендә үзләрендә учакта тары боткасы пешерү традицияләрен күңелендә яңарткан җырчы кыз кызганычка каршы бүген аутсайдерлар рәтендә. Аның янәдән тизрәк әйләнеп кайтуын теләп калабыз. Бу атаның премьерасы мине шаккаттырды. Сездә дә бәлки ул шундый хисләр уятыр. Озакка сузмый үзләрен тәкъдим итик. Андый сүздән миңа никтер кыен бит. Йөрәгеңнең назлылыгы кайдасы? Үпкәлим шул аңлай инде җанымны. Бик яратып сиңа гашык булсам да, сабырлыгым минем бүген калмады. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җуйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юрар. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит. Туры сүзне якын итеп әйтүе. Үпкәләү йөрәгемә кагыла. Андый чакта кыен минем җаныма. Бик яратып сиңа гашык булганга, гыйбкәләп сабырлыкны сынама. Мәңгелеккә аермасын, я Аллах.
Ленара Батталова үшін 1 май ауылға қайтып үйу вақыты. Яки үймеге шығып тираяқны шистарту, қысқасы шистарыну вақыты деп илмая оңған қызыбыз. Қияшның бірінші нұрларында, шілтіреп аққан шешме суларында, көктегі бұлытлар ағышында, көрем сенің езіңіне, алшыған жәйгі күн ауышында, құлақ сал мұңлы жел тауышына, сеңа деп yazылған жерларымны, тыңылайым көзіңіне. Ерақтан ерақлардан келіп, тыңғысыз тіршілерімді бөліп, яндыр мені, яндыр кішілі ошақта. Көзлерімнің ұшқынларын көріп, ішіген ушыларымнан өбіп, құшақлайды мені зинһар, тезірек құшақла. Келем дейсің, әгер бұлық дейсің, тұрмыш юлын бірге ұзық дейсің, сүйуімнің күшлі долқынына, ялқынына сен түзгіне, сірлерімні сеңа тапшырырмын, өткенлеріні шетте қалдырырмын, сеңа деп yazылған жырларымны, тыңла қарап көзіме. Ерақтан ерақлардан келіп, тыңғысыз тіршілерімді бөліп, яндыр мені, яндыр кішілі ошақта. Көзлерімнің ұшқынларын көріп, ішіген ушыларымнан өбіп, құшақлайды мені зинһар, тезірек құшақла. Құшақла сен мені, құшақла мені. Ерақтан ерақлардан келіп, тыңғысыз тіршілерімді бөліп, яндыр мені, яндыр кішілі ошақта. Көзлерімнің ұшқынларын көріп, ішіген ушыларымнан өбіп, құшақлайды мені зинһар, тезірек құшақла. Марат Шайбаковның 1 май бәйрәме бала шағына алып қайтты. Ең күтіп алынған бәйрәм була ул аның үшін. Тауға йомырка тәгәрәтергә менә идек, аннары рәхәтләнеп уйный идек, өмәләргә дә телләп йөри идек. Тик менә соңгы елларда чыкканым юк, дөресен әйтим. Ләкин өмәләрдән соң бөтен дөньяның ялт итеп калганын күрми мөмкин түгел ди Марат Шайбаков. Жыйыныдың китәргә, яшьләрең күзеңдә, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңдә, әлегә варалар, бер генә адым бит, син минем яшьлектән яраткан ярым бит. Араны үзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмасылар алар, минем күк яратмас, үзелгән аралар, яңыдан ялганмас. Шулай кирәк дисәң, хушлашып китәрбез, син
min seni Бәхетсіз итербіз Ят ярылар янында Сағынып, сарғайып Үзіліп, ялғанып Ғөмірлер өтербіз Араны өзерге Ізләмә юлларын Булса да башқалар Алар min болмамын Min болмасылар алар Минем күк яратмас Үзілген аралар Яңыдан ялғанымас Біз айырылышырға болдық. Махаббат өтті бұғай Yılama yılıysan Sen şulay tiledin Min birgen bəxtinin Qadrin bilmedin Dünyada yarlar köp Sina da mina da Sen bulmaz ol mina Ol bulmaz Соқлағаннардағына мәхәббәт соқлана. Араны өзерге Ізләмә юлларын Булса да башқалар Алар min болмамын Min болмасылар алар Минем күк яратмас Үзілген аралар Яңыдан ялғанымас Үзілген аралар Яңыдан ялғанымас Жиденче позициядағы Люция Мусинаға 1 май демонстрацияға шығу білән исемдә қалған. Үсә төшкәч тирә-якны чистарту, ию кебек эшләрдән соң урманга барып шашлык пешерә идек. Хәзердә 1 майда авылга кайтып шашлык пешерү безнең традицияга керде ди Люция ханым. Йөрми яндагына Никәнлеген син аның аңлагына Хан сарайлар алтын сарай түгел байлык Бәхет икән шуны ярату һәм саулык Дөньяларны куабыз без куабыз Менә тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Dünyalarını kuvabız biz kuvabız Minne tutkan kebek bolabız Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Бәхет бит ул ярап йөрми яндагына Никәнлеген син аның аңлагына Гаиләләрдә булсын икән ул татулык Балаларның күңелендә яхшылык Дөньяларны куабыз без куабыз Менә тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Дөньяларны куабыз без куабыз Менә тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Шын
Кыйрак йөрми яндагына, ни икәнлеген син аның аңлагына. Шын дуслыкның кадерен белеп саклагына, бәхет сине үзе табар шунда гына. Дөньяларны куабыз без кулабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Дөньяларны куабыз без кулабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз. Алтынчы позицияда торучы Булат Нигъмәтуллин гадәттә 1 майда туган ягына кайтып, тирә-якны җыештыра торган булган. Ләкин быел мин май бәйрәмнәрендә Оренбург якларында гастрольләрдә булачакмын дип үзенең планнары белән бүлеште җырчы. Уңышлар сиңа, Булат. Ака гомерләр, ага су кебек, үтә яшьлегем, җилкәннәр җигеп. Соңлап булса да кайтасы иде, үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак. Yazda kaman uylarım, yegire yıllarım, Kırılıp karadım kızın yaprak. Kıyılsa da yazda kaman uylarım. Үткән миндердә, үткән гомергә, төрлесен туры килде күрергә. Сагыш капласа, аяз күгенне, шатлык елмаеп, ачты күңелне. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак. Yazda kaman uylarım, yegire yıllarım, Kırılıp karadım kızın yaprak. Kıyılsa da yazda kaman uylarım. Рәхмәт Худайга, рәхмәт дөньяга, сөйгән ярыма, туганнарыма. Яшисе килә дуслар булганда, яшьлек дәрманы янып торганда. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак. Кıyılsa da yazda kaman uylarım, yegire yıllarım.
Хит парадының қыл ортасында тұрушы Артур Минхажев 1 май бәйрәмнәрен өмәдә үткәрергә җыена. Үзе җитәкләгән мәдәният йортының тирә-ягын чистартып, ял иттереп куярга җыена ул. Чисталык күңелне күтәрә, әмма матурлык иҗатка тәрәби, дип сөйли Артур Минхажев. Jiller aşağı selam yollamasın, selamın bir kilip birişmi, ışraşırbız deyip ümit etem, tağlar bilen tağlar kuruşmi. Yok min seni küpten gafı ettim, köngeli deryam küpten kaldı tanıp, yazlarımda Uzun kilsen iyiydi, uzun kilsen iyiydi, uzun bulup. Yok min seni küpten gafı ettim, köngeli deryam küpten kaldı tanıp, yazlarımda uzun kilsen iyiydi, uzun kilsen iyiydi, uzun bulup, uzun bulup. Yıldızlardan benim hallerimni sıraştırgan köbük bulasın. Ay yıldızlar sinli düşlerimni parlı kileşegim yurasın. Yok min seni küpten gafı ettim, köngeli deryam küpten kaldı tanıp, yazlarımda uzun kilsen iyiydi, uzun kilsen iyiydi, uzun bulup, uzun bulup. Yaşın neredey, güya yaşnısın da, yaңыр bulup, üksüp yılısın, әлі indi жаннарыма ütep, kişirüğüm şulay sırıysın. Yok min seni küpten gafı ettim, köngeli deryam küpten kaldı tırıp, yazlarımda uzun kilsen iyiydi, uzun kilsen iyiydi, uzun bulup. Yok min seni küpten gafı ettim, köngeli deryam küpten kaldı tırıp, yazlarımda uzun kilsen iyiydi, uzun kilsen iyiydi, uzun bulup, uzun bulup. Азалия Зиннәт мәктәптә укыганда да, студент елларында да өмәләргә бик теләп йөргән. 1 май минем өчен хәзердә хезмәт бәйрәме. Тик 1 майда гына түгел, мөмкинлек булу белән өйгә кайтып әти-әниләргә булышырга тырышам. Алар янында тирә-якны җыю, өйдәге юу, чистарту кебек эшләрне бик теләп башкарам. Аннары мунчага керү, шашлык пешерү, табигатькә чыгулар күңелгә рәхәтлек бирә, дип сөйләде сөйкемле кыз.
Җиңүчеләр өчлеген Динара Рәхимова ашып җибәрә. 1 май минем өчен яз һәм хезмәт, күтәренке кәеф бәйрәме. Гадәттә без бәйрәмне авылда табигать кочагында үткәрәйдек. Ләкин быел мине алда зур иҗади эшләр көтә. Мин бит тырышып яңа клип төшерергә әзерләнәм, дип сөенечен уртаклашты Динара. Клип төшерү бик четерекле һәм җаваплы процесс булганга, Динарага уңышлар гына телибез. Йолдызларны күктән күргәндә, минем йөрәгемнең түрендә яшисең, торасың син җаным, бөтен мәхәббәтнең көйләре, яратуымның да сүзләре сиңа язмыш белән языла. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Юлларыбыз төрле якыларда, өметләребез дә кушыла. Минем күңелемнең сугышы, бергә булыйк бөтен гомергә. Яратуымның да сүзләре сиңа язмыш белән языла. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Яшәү мәхәббәтсез авырлык, ялгыз тору бәхетсезлек. Шул газапта кеше югала, багышлагыз сөю җырларын. Яратуымның да сүзләре сиңа язмыш белән языла. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Еракта булсак та якында, синсез тора алмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Икенче позициядә торучы танылган җырчы композитор Зөфәр Хәйретдинов өчен 1 май гадәти бакчада казыну көне икән. Элек мәҗбүри рәвештә демонстрацияләргә чыга идек, өмәләргә дә йөрдек, дип яшьлеген сагынып куйды Зөфәр әфәнде. Борчылмагыз, сез бүген дә төп-төз гәүдәле, яшь һәм шибәр. Кайбер яшьләргә сездән үрнәк аласы да аласы әле.
Ай суқмағы түшкен су бойында Сүйген ярын тапқан парылылар Бәхетлілер көктер жер yüzünde Тик ни қадар жерде ялғызлар Тыяр үшін дүния матғурлығын Көп керек мейкен күңілге Яшисілер келіп яшар үшін Сүйген яры кирек әр кемеге Сағышларда жеңеләйе кебек Сүйген ярын азлап юатқаш Қадірлерін білік сүйгенлерінің Үзгәләнер жанын юғалтқаш Тыяр үшін дүния матурлығын Көп керек мейкен күңілге Яшисілер келіп яшар үшін Сүйген яры кирек әр кемеге Гүлдей сулап барын жойған ярылар Йөрәгенә жылы табалмый Нәрсә җитә җирдә яшәүләргә Парлы булып сөеп туялмый Тыяр өчен дөнья матурлыгын Күп кирәк микән күңелгә Яшисілер килеп яшәр өчен Сөйгән яры кирәк һәр кемегә Тыяр өчен дөнья матурлыгын Күп кирәк микән күңелгә Яшисілер килеп яшәр өчен Сөйгән яры кирәк һәр кемегә Яшисілер килеп яшәр өчен Сөйгән яры кирәк һәр кемегә Илгәрәйгә ТНТV Production төшергән клип зур уңыш алып килде. Ул бүген музыкаль биеклекнең иң югары ноктасында. Быел май бәйрәмнәрендә гаилә белән авылга кайтып тирә-якны җыештырырга исәпләп торабыз дип үзенең ниятен белдерде хит-парадның лидеры. Yollarım şitlerde yürtse de Seni mini yatlardan künleme Künelin süreli Yürme benim artta. Tizden min ilenem. Üzülgen günde de Ümitin üzülgen günde de Anlatma dünyada mini barın Min seni
Ятыларга калдырмам Үзелеп калмаса юллары Моторым, Әу, теге кыз кем иде ул? бір шылмай жаным, мен сені бір кімге алмаштырмам. Сине мине ятылардан көнләмә Көнләүдән тулган зар түгел Сине мине өчен бит бер генә Ятыларга бирерлек яр түгел Үмитең үзелгән көндә дә Онытма дөньяда мине барым Мин сине ятыларга калдырмам Үзелеп калмаса юлларым Юлларым шитләрдә йөртсә дә Бер итеп күземдә меңнәрне Юлымны яктыртыр нурым син Син минем өчен гел бердән бер Үмитең үзелгән көндә дә Онытма дөньяда мине барым Мин сине ятыларга калдырмам Үзелеп калмаса юлларым Үмитең үзелгән көндә дә Онытма дөньяда мине барым Мин сине ятыларга калдырмам Үзелеп калмаса юлларым Мин сине ятыларга калдырмам Үзелеп калмаса юлларым Үзелеп калмаса юлларым Мин сине ятларга калдырмам Менә шулай дуслар, җырчыларны үз позицияләренә урнаштырдык, җиңүчеләрне ачыкладык, планнарын белештек. Инде хушлашсак та була. Сезнең белән мин Рамил Шәрәфиев идем. Сау булыгыз, тиздән янәдән күрешербез. Чао. Әгәр тапшыруны карамый калган булсаң, YouTube-ка кер һәм безнең каналга языл.